Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Олга таба кайбер темалар турында. Уңайлы һәм куркынычсыз. Шолыда капиталь ремонттан соң автозавод проспектын ачтылар. Лесное бакчачылык җәмгыяте вәкилләре кирү урынында барлыкка килгән колеядан канәгать түгел. Моның сәбәбе нидә? Уңайлы һәм куркынычсыз. Шолыда капиталь ремонттан соң юлларның тантаналы рәвештә ачу күркәм традициягә әверелде. Бу юлы автозавод проспектын ачтылар. Төзелеш эшләре юл урам челтәрен ремонтлау республика программасы буенча башкарылды. Тантаналы ачылышка шәһәр мэры Ноэль Мәхдиев һәм баш автоинспектор Ради Кадиков килде. Бу вакыйганы безнең төшерү төркеме дә калдырмады. Йөк машиналары колоннасы үтеп китте, автозаводки проспектының йөрү өлеше ачык. Юлчылар эшне мөмкин кадәр тизрәк тәмамлау һәм объектны файдалануга тапшыру өчен 2 сменада эшләгән. Җәй аеруча авыр була. Достаточно жаркая погода была. Можем себе представить температуру асфальта, температуру наружного воздуха. Но я думаю, что за рулем любого механизма, как в хорошей сауне, парилки. И все это буквально не один день, это на протяжении всего летнего периода. Акчалар республика бюджетыннан килде, юл өлешен яңартудан тыш, шулай ук 100дән артык яктырту баганалары урнаштырылган. Территория төзекләндерелгән, җирле юлда тәртипкә китерелгән. Элек автозавод проспектында булган проблемалы зоналарда юкка чыккан. Здесь тоже были проблемные участки, такие как развороты напротив 28-го комплекса, пешеходный переход, вы видите, да, оборудован теперь уже светофорным объектом по вызову. Соответственно, как для водителей, так и для пешеходов эта дорога становится не только комфортной, но прежде всего безопасной. Шәһәрнең баш автоинспекторы билгеләп үткәнчә, юл транспорт хәрәкәтләре концентрациясе кими бара. Мәсәлән, 8 ел элек аларның саны 32 булса, хәзерге вакытта 11. Юл катламы канәгатьләнерлек булмау сәбәпле авариялар бөтенләй теркәлми. Лилия Гатина, Эльмира Гайнадинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Узып та, урап үтеп тә булмый. Яңа М7 трассасы төзелеше аларның тыныч кына барган бакча тормышына төзәтмәләр кертә. Лесное бакчачылык җәмгыяте вәкилләре кирү урынында барлыкка килгән колеядан канәгать түгел. 2019 елда бакчачыларга вак таш белән капланган яңа юл ясаганнар. Ул исә Чаллы-Уфа трассасы төзелеше барышында зур йөк машиналары йөрү аркасында бозылган. Проблеманы хезмәттәшебез ачыклады. Лесное бакчачылык ширкәте рәисе Сергей Заикин җәмгыять белән 9 ел җитәкчелек итә. Аның сүзләренчә, күпме вакыт эчендә ул мондый аңлашылмаучанлык белән очрашмаган. Яңа төзелә торган М7 трассасы аларның бакчачылык ширкәте яныннан үтә. Бакчачылар әйтүенчә, узган кыштан ук аларның юлыннан зур йөк машиналары файдалана башлаган. Ә бит юл 2019 елда ремонтланган. Ләкин хәзер ул кабат чокырлардан гына тора. Бакчачылар сүзләренчә, төзүчеләр бу участокны торгызудан баш тарталар. Гәрчә алар аны үзләре җимергән булсалар да. Я говорю, вы все равно будете делать. Нет, у нас нету средств, не заложено, чтобы ремонтировать эту дорогу. Я говорю, вот я знаю, в каждой смете есть, значит, статья непредвиденные расходы. В любой смете, тем более на строительство такой дороги. Әлеге бакчачыларның җавап тапмаган сораулары гына бар. Төзүчеләр бакчачыларның асфальтлы юлы булачагын аңлаттылар, ләкин моны көтәргә туры киләчәк. На следующий год, значит, для СЛТ Лесного предусмотрено 2 заезда асфальтированных. А их дорога, она как содержится, в принципе, но для них отдельно 2 заезда предусмотрено. Төзүчеләр юлларны ачуның төгәл вакытын атамады, ләкин бу 2024 ел ахырына кадәр булачак дип вәгъдә иттеләр. Лилия Гатина, Яна Вальдиуллина, Нарсултанов, яңалыклар. Ә башка бакчачылар исә киресенчә үз юлларыннан канәгать. Быел аларга Тукай районының Уражай бакча ширкәтенә керү юллары ремонтланды. Бакчачылар әйтүенчә, элек юл чокырлар белән капланган булган. Ә хәзер нинди? Бу сорауга минем хезмәттәшем Айзилә Шаймөхәмәтова җавап бирәчәк. Уражай бакчачылык җәмгыятенә 37 яшь, озак еллар дәвамында биредә юл яраксыз хәлгә килгән. Һәр җирдә чокырлар иде дип искә ала бакчачылар. Шуңа күрә сак һәм әкрен генә йөрергә туры килгән. Ләкин хәзер барысы да үткәндә калган. До этого дорога выглядела, это нельзя было назвать дорогой.
Здесь были одни сплошные ямы, кочки, канавы. Здесь уже скорость была, сами понимаете, почти ползком, поэтому ездили все осторожно. Бакчачылык җәмгыятенә керү юлын ремонтлау соңгы елларда чыгымлы булды дип билгеләп үтте Урожай бакчачылык ширкәте рәисе. Ләкин ул үз бакчачыларын ярдәмсез калдыра алмый. Шуңа күрә Кама Аръягы бакча ширкәте ассоциациясенә һәм Тукай районы башкарма комитетына ярдәм сорап мөрәҗәгать итә. Хәзерге көндә без көткән эшләр эшләнде, юлларыбызны бик матур, бик чыдамлы иттереп төзеделәр. Хәзер Урожай бакча ширкәтенә керү юлы бик яхшы хәлдә, юлчылар барлык эшләрне вакытында башкардылар дип билгеләп үтте Дмитрий Волков. Здесь было устройство асфальта 895 метров, устройство переливных труб в начале и в середине, значит, дороги. Общая стоимость работ составила 26 миллионов, почти 200 тысяч рублей. То есть, как мы видим, отсыпка обочин, асфальт, все отлично. Урожай бакча ширкәтендә су күтәрү манарасын урнаштырырга һәм электр белән тәэмин итүне яңартырга кирәк әле. Бакчачылар бу эшне киләсе елларда башкарырлар дип өметләнәләр. Айзилә Шәймөхәммәтова, Кирилл Хәбзия, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фото сурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8 939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Белоруссия ярминкәсе шаллы халкын сөендерүн дәвам итә. Ассортиментта хатын-кызлар өчен дә, ир-атлар өчен дә күп сонлы пуховиклар, дубленкалар һәм курткалар бар. Бай ассортимент һәм киң үлчәмле рәт. Һәр сатып алучыга индивидуаль караш. Ярминкә Муса Җәлил проспекты 55Б үзәк рәт сәүдә үзәге, элекке Балалар дөньясы бинасы адресы буенча эшли. Ярминкәдә төрле төстәге һәм модельдәге үз киемнәре тәкъдим ителә. Алар хуҗаларын теләсә нинди һава торышында да җылытачак. Мәсәлән, Югославия дубленкасы ул үзен базарда СССР чорыннан ук сыйфатлы, җылылыгы һәм киеп йөргәндә уңайлылыгы белән таныта. Рисунок на данной модели обработан лазером, за счет чего она не промокает и не оставляет разводов и мокрых пятен. Крой у нее батальный, подойдет на любую фигуру. Выделка из норки подчеркивает дороговизну и придаст элегантности. Меховой капюшон заменит шапку в самые сильные морозы. Әмнә ир-ат модели пилот машина йөртүче Белоруссия пуховиклары күргәзмәсенең яңа кышкы коллекциясының хиты. Куртка йомшак һәм биомех белән җылытылган. Ул хәтта 30 градуслы салкыннарда да җылытачак, дымда үткәрми. Заходил за обувью и увидел вот куртку. Одел, проверил, все классно, вообще очень хорошее качество. Давно искал такую куртку. Вот случайно его нашел здесь. Купил и обувь, и вот эту куртку беру. Очень хорошее, качество хорошее. И как будто по мне шили. Ярминкә Муса Җәлил проспекты 55Б үзәк рәт сәүдә үзәге, элекке Балалар дөньясы бинасы 10-нчы бүлек адресы буенча эшли. Мөмкинлекне кулдан ычкындырмагыз, җылы һәм иң мөһиме сыйфатлы киенегез. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Успей купить куртку или пуховик за полцены. Весь ноябрь скидка до 50%. Магазин «Сибиряк», проспект Мира, 12А, остановка Медгородок, 9-й комплекс, 12А. Продсклад «Победа». Сосиски венские от Мецлер 139,90. Пельмени домашние Совнарком 239,90 за килограмм. Межгород поездки или доставка. Качай приложение Тек-Транспорт. Бронируй поездки в режиме онлайн. Однозначно оценишь понятный дизайн. Быстро, комфортно и в любой день. Поездки межгород доступны всем. Звездочка 701, если транспорт необходим.